Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Аны барыбыз да таныйбыз, барыбыз да яратабыз, барыбыз да хөрмәт итәбез. Ул Татарстанның халык артисты, Мунча ташы театрының җитәкчесе Гамил Әсхәдулла. Хәерле көннәр! Исәнмесез, Гөлназ! Исәнмесез, менә шу тапшыруны яратып караучы барлык тамашачылар! Әйе. Менә минем сезгә шундый соравым бар. Мин генә түгел, башка бик күпләрендәдер. Минем бу сүзне бәйлисем килә. Менә күптән түгел генә Татарстан Яңа гасыр телевидениесендә узган Бер-бер хәл дигән кинодан соң, фильмнан соң. Мин аны сезне күргәннән соң, мин ничек дип әйтим икән, сезне башка дөньядан ачтым, башка яктан ачтым. Бөтенләй башка амплуада уйнадыгыз сез анда. Менә үзегез ничек кабул иттегез бу рольне? Бу бит инде сезгә туры килмидер сымагы, башта көләсе килер иде сымак сезне күргәндә. Ә болай бик җитди. Менә менә шу киноны караганнан соң миңа бер кеше әйтә, ни хәл, бер-бер хәл ди. Исәнләшү. Шул. Менә бу сүз минем өчен кино халыкка ошагандыр дигән сүз. Әйе. Шалтыратучылар да бар, рәхмәт әйтүчеләр дә бар. Шуңа күрә мин ничек мине чакырдылар, Мин иң курыккан әйберем комик артист менә мондый җитди рольдә уйный. Менә шул шул. Уйнауны халык кабул итәр микән дигән курку. Башта шикләнеп карадык бит. Да, шуңа күрә әйтергә мөмкиннәр, мунча ташы клоун нишләп йөри инде монда дип әйтергә мөмкиннәр. Мин нык авыр кичердем менә шул өлешен. Ләкин Менә бу карарга чакырдылар, нигә инде? Нәрсә дип атала ул? Ну, кем сайлау, сайлау, сайлауда. Шунда мин бер үзе уйнаттылар Фирая ханым белән. Мин үземчә аланда ниләр дә ятланмаган, бергә шунда импровизация белән уйнап чыктык, анда инде караган кешеләр. Мин ничек булдыра алдым, шулай уйнадым. Шуннан әйттеләр, режиссер да әйтте, Алмаз Акбиров, Амил абый, без сине алабыз, син барасың, ләкин тырышырга кирәк, диде. Һәм ул мине күңелне юатырлык бер әйбер әйтте. Һәр комик артистның менә шу драматик, җитди роль уйнарга хыялы була, ди. Бу инде законнар буенча килгән. Һәр драматик артистның комедия уйнасы килә, ди. Шуңа күрә Аллага тапшырып, без аны башладык. Төшерүне. Мин аңа рәхмәтле, вот Алмазга, ул мине чынлап дөрес юлга кертеп җибәрде. Рольнең нәрсә икәнен аңлатты. Ә минем эчке кичерешләр, алар минем өчен, миңа калса, миңа хәзер бит инде яшь бар, мин тормышны хәйран ук беләм. Үземнең дә балалар менә 17 яшь, 15 яшь. Мин шуңа күрә оныклар белән дә мөгамәләне көйли алдым дип әйтәм инде. Һәм инде менә сценарий буенча шулай бардык. Авыр булмадымы? Авырлык нәрсәдә? Мин теләп эшләдем беренчедән. Теләп эшләдем, чык, килеп чыксын дип. Аннары бит менә бу татар халкына ул беренче сериал, шундый зур сериал. Беренче коймак төерле була диләр бит. Төере күп булса, халык бөтенләй менә бу сериалларны яратмас дип уйлаган идем. Ну, төрле кеше бардыр. Ләкин менә караган кешеләр күбесе ошаттылар. Тырышып маташтык инде үзебезчә менә. Ә азагын бит аны соңыннан гына беләсең. Әйде. Менә алдан бит әле режиссер аны белә, ничек буласын күрәсең. Ә актер кеше белми аны ничек буласын. Менә бер сәхнә уйныйсың, ул шуңа тоташа, тегесе тоташа. Соңгы айларда уже беренче уйнаган кая килеп керер икән дип уйлыйсың, менә беренче караганда үзем дә, хәтта үзем күздән яшьләр чыкты. Бу фильмда мин югалган бабайны уйныйм. Яхшы гына итеп авылда яшәп яткан бу бабай үзе тырыш кеше булган инде, гомер буе эшләгән. Ә менә гаиләсенең, үзенең менә шушы нәселен саклап калу өчен оныкларга, инде онык белән ике оныгым бар инде, малай, килен, килен безнең рус милләтеннән. Менә шунда күрсәтәбез, что халыкның, милләтнең нинди булуына карамастан, кешеләр кеше булып кала, дөньяны бүлешмичә яшәргә була. Кыска гына гомер эчендә кешеләр юкка гына нидер әйберләр укып, кеше үзенең динен тотарга тиеш. Үзенең гореф-гадәтләрен сакларга тиеш. Менә шул турыда. Һәм инде калган халыкның, милләтнең диннәрен, гореф-гадәтләрен хөрмәт итәргә тиеш. Бабай үзе юмор хисле дә ул. Шундый җирләре дә бар. Менә миңа универсальный булырга кирәк. Җылата торган җирдә бар монда. Бар көлдерә торган җирдә, бар ниндидер әле минем характерны белмәгән кешеләр кара бу соң бу дигән җирләре дә бар. Ә гаиләдә ничек кабул иттеләр? Гаиләдә Сезне бит инде теге шундый комик рольдә күреп өйрәнгән бөтен ни, туганнар, дуслар, гаилә әгъзалары. Үземнең гаиләдә без инде шул дүртебез карап утырдык. Кызлар инде хатын белән сытылып утырдылар, һәрвакыт җылап. Малай серьезно карап утырды. Ну, ну алар әйттеләр, әти нәкъ өйдәге сүккән кебек сүгәсең кайчакта. Соң мин әйтәм, алар шулай инде, минем шул ук тавыш, шул ук кеше бит инде. Ләкин мин бу бабайны, Харисны әшәке бабай дип уйнасы килмәде. Анда ул югалып йөргән, шулай да ниндидер бер татар бабайның менә шундыйрак булырга тиешлеген уйнарга тырыштым. Юк, менә мин ул образны караганнан соң, әй бит, менә ул Харис бабай, менә безнең татар иратлары, безнең татар бабайлары нәкъ шундый булырга тиеш икән дигән фикер уята алды ул. Менә ул образ. Ләкин анда да теге читләшкән җирләр бар, теге ниндидер бер биеклектә генә көнләшә дә бит Харис. Ул миңа калса, бит инде ул. Әйе, мин аны шуңа хатынны яраткан, яраткан кеше генә көнләшә белә. Әз булса да шул шул шулны да уйнап күрсәттек бит. Аны Альберт язган инде, бик матур итеп, тоже тормышны белеп язган бит инде. Ә. Ә менә сез тормышта көнләшәсезме? Хатыныгыз да яшь бит. Ну, ниндидер өлештә бар көнләшү. Ул ул көнләшү дә түгел. Нидер алны күреп, шулай булмасын әле дигәннән саклану гына. Ә болай без менә хатын белән 20 ел була быел. Бер тапкыр да талашканыбыз юк. Кит инде. Валлаһи дип әйтәм. Күз тимәсен. Талашканыбыз юк бер, бер мәртәбә дә. Ике балагыз үсеп килә ялт итеп. Беркайчан да талашканыбыз юк. Аны бөтен туганнар да әйтә ала, без һәрвакыт дус. Да, тормыш проблемалары бар. Син моны нитмәдеңме дисең, теге, ә болай мин сине шулай, син мине шулай. Дигән дигән сүз юк. Юк, юк. Инде хәзер мунча ташына кайтыйк әле. Менә мунча ташы. Ул инде безнең татар халкына ничектер үзенең бер татар халкы тарихында дип әйтсәк тә була, үзенең бер юмор, сатира өлешен алган, тамашачы яратып килә торган, карый торган һәм Казанда ул февраль аенда, менә ул була инде, менә ул февраль аенда килә инде дип көтеп ала торган, Түбән Камадан килә торган безнең Мунча ташы театры. Килмә дим арттан, күреле! Күреле! Бары Борис! Ой, Гали Гали, күрми торам, хәерле иртәләр, Гали. Нәрсә, иртүгәндә туда-суда йөрисең? Фирмадан, охранадан кайтып киләм, Гали Гали. Ничек охранадан? Ник мин фирманы саклыйм бит, охранник бит. Син охранада торасыңмыни әле? Мин булмасам фирманы талыйлар бит. Эй, Гали Гали. Син үз эшең белән заниматься ит. Постоянно артыңнан. Менә, самом деле, нинди гадәттер инде. Һәр көнне фирмадан артымнан бер бозау ияреп кайта. Барый бар, оят кирәк. Сараең тулды бит инде бозаулар белән. Әзрәк намусың бармы синең, юкмы? Бозау Бозаулар миңа ияреп кайта инде, таналар сезгә ияреп кайта. Миңа тана иярергә тиеш, аңладыңмы? Бер дә эшең эшләмисең, понимаешь? Менә бу ындыр табагының күптән бит инде жаңгыр үтә эченә. Ул зерна, колхозникның зернасы череп ята. Оятың бармы? Нигә әле җамамыйсың? Яңгыр яуганда менә алмыйм мин анда. Ну, яңгыр яумаганда мен. Яңгыр яумаганда су үтми бит, ник меним инде. Ну, синең Барый Барыч һәр нәрсәгә җавабың бар. Әле менә бер көнне нәрәтне карап утырам. Бер айга үзеңә 33 көн белән жапканың нәрәтне. Каян алдың син бер айда 33 көн? Соң үткән айда 3 көн калган ие, шушы айга тыгып җибәрдем инде, кая, нишләтим инде инде. Эшләгән аеңа тыгарга кирәк. Барый Барыч, бәйләнмә әле, зинһар, хет син эштә. Эштә дә тәртип юк, өйдә дә тәртип юк хатын белән. Син эштәген өйгә алып кайтма, өйдәген эшкә алып килмә, аңладыңмы? Хатын белән тагы талаштык, Гали Галич. Ай, талаштык бу юлы. Нәрсә булды инде тагы? Нәрсә булсын? Өйгә кайтмый башлады соңгы вакытларны. Да? Кайтып кунмый. Менә әз генә кала өйгә кайтып җитәргә каядыр югала. Бер көнне шулай үзем иртәнге сәгать 5-тә кайтып керсәм өйгә. Үзең дә бик иртә кайтканың инде. Әйе, әйе. Бу 6-нчыда кайтып керде. Ну, мин әйтәм, бүген кайда кундың инде, кая булдың? Беләсеңме нәрсә ди? Нәрсә ди? Апаларда кундым ди. Соң кунгандыр, ник син хатын-кызга бәйләнәсең? Алар апасы, сеңлесе гел бергә сөйләшергә ярата бит. Мин постоянно җибәрәм. Ник бәйләнәсең син аның хатының, а? Гали Галиш, күзгә карап ялганлый. Сиңа гына әйтәм, ул көнне апасында үзем кунган идем. Ну, ансын үзең раз бирәсең инде син, понимаешь? Өченче тапкыр алды инде апасы белән. Да, синең семьяң бик удачный булмады инде ул, слушай. Эй, Гали Галиш, хатын хатын, анасыннан туйдым. Бик Сапкамал дисәмени әле ул? Исән! 90 яшькә җиттеме? О, субханалла. Жарты жыл сайын бәхилләшеп йөри, үләм, үләм дип. Үләм, үләм дип, ул үлеп бетте инде. Һаман үлмәй. Бөтен үлүнең тәмен бетерде, име? Соңгы вакытларны бөтенләй дураклана башлады, ышкынып китте инде. Нишләй? Менә име телевизор карап утыра. Аста бит теге бегущий строкада реклама бара бит әле язылып. име? Сүзләр чыга, Сүзләр чыга. Менә шуны караоке дип белеп, Сарман көенә акырып җырлап утыра инде. Менә ничек яшәп ятасыз бүгенге көндә? Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, әлхәмдүлилләһ. Менә бу заманалар шулай аяк чалды бик нык. Менә артистлар да кайберләре китеп бардылар. Ну, администратор китте анда, ни, әзрәк аяк чалды инде. Чалды, чалды, чөнки менә без әзерләнеп кенә җитәбез, указ килә дә чыга. Мин аңлыйм, халыкны саклау буенча эшләр бара инде. Ләкин менә хәзер инде пандемиягә өйрәнеп беттек бит инде, халык инде ковид-кодлар белән кертәбез инде хәзер. Шуңа күрә Аллага тапшырып тотындык. Ничә кеше бүген театрда артистлар? Уннан артык. Артистыгыз? Ну, анда бөтенесе инде 10-12 кеше анда. Ул бит әле анда болай караганда гына кызык театр. Аның бит бухгалтер да кирәк, аның бит видео эшләрен алып баручы да Әйе, кирәк. барысы да кирәк. Әйе, кайберләр инде шулай үзеңне йөртергә автобуста да кирәк. Менә театр тоткан кеше белә аны. Ул болай гына карап булмый, менә болай гына. Аның үзенең, без бит беркайдан акча алмыйбыз. Үзебезнең эшләгән акча белән генә яшибез. Бу профессионал артистлармы мондагы барысы да, яисә башка һөнәр ияләре дә бармы арагызда? Ну, укыган малайлар да бар, чакырып та китерәбез. Менә кем популяр анда үзебезнең әзрәк кыяфәте нирәк кешеләрне, теге образ, Туры килә торган. юморга килә торган кешеләрне чакырып китерәбез. Анда бит төрле уйнар, кеше уйнарга кирәк. Яшь кеше дә уйнарга кирәк. Гел бабайлар гына җыелып ятып булмый бит анда. Театрның 42 еллык тарихы бар. Менә шушы дәвер эчендә, менә бүгенге көндә иң озак уйнаган, менә бүгенге көндә калган артистлар арасында инде иң озак уйнаган артистларыгыз кемнәр? Рөстәм Рахманкул һәм мин. Шулар. Ә Мотыйгулла? Мотыйгулла ул соңрак килде бер 8-9 елга. Вот. Ульяна безнең менә башыннан ук дип әйтергә була башлаган иде. Менә сез ничә ел театрда? Мин менә сиксәненче елның 1 апреленнән театрда. Быел апрель аенда 42 ел була. Субханалла. Менә ул ничек дип әйтим икән, сез бит инде спектакльне менә чыгарасыз тамашаны бер сезонга. Бер темага багышлана. Каян туплап бетерәсез менә ул юморны? Кемнәр ярдәм итә? Юморны безгә мөхит үзе әйтә. Ну, бит аны язарга да кирәк әле. Һәр елны нәрсәдер була бит. Без инде, безнең театр нәрсә белән ул популяр дип әйтәм инде. Ул оперативный юмор Әйе, безнең. менә оперативный шул. Оперативный без тиз генә эшләп куябыз аны. Ә менә хәзер проблема килеп чыкты. Тегеләр проблемалар күбәйде хәзер. Монсын иткәнче, монсыннан көлгәнче тегесе туа. Монсын утыла, яңасы туа. Әйе, менә шул шул. Корректировка кертмичә булмый. Шуңа күрә, ну, Кем яза эчтәлекне? Эчтәлекне үзебез бергә язабыз. Бергә язабыз, кемнәрдер идеясын алып килә. Без аны анализлар ясыйбыз инде, тикшерәбез, ничегрәк менә бу атар микән. Бар талантлы җегетләребез бар, безнең менә Әнфис Калимуллин бик каләм тибрәтә инде хәзер. Менә Илгиз Гилфанов та өйрәнеп җитте. Безнең Искәндәр Мотыйгулла ул импровизатор, ул именно менә шушы ниләрне тоташтырырга юмор китереп чыгара, тормышчан юморлар. Барыбыз да катнашмаган кеше юк анда. Барыгыз да Мин, бергә. да, мин, ну, азагын инде мин барыбер мин җавап бирәм. Карыйбыз бергә-бергә менә өчен. Менә миңа шунысы рәхәт, яшьләр кереп киттеләр шул хәтле чумып, хәтта безгә замечание ясыйлар. Амил абый, менә бу төше хәзер атмаячак. Менә заман үзгәрде бит. Менә бу төшеп калсын, менә бу төше. Мин аңа бик сөенәм. Алар безнең арттан килеп, безнең белән итеп, безне алдан җитәкли дә башладылар дип әйтергә кирәк. Ул сүздән курыкмаска кирәк. Чөнки мин аңа шатланам гына. Чөнки дөнья гел үзгәреп тора бит. Заман үзгәрә, компьютер керә, тегесе керә. Хәзерге заман юморына безнең баш җитмәскә мөмкин. Әйе. Менә биш баш булса, ул әйбәтрәк эшли бит инде. Әлбәттә. Бөтен кеше дә мин җитәкче буларак әйтәм аларга. Әйдәгез, егетләр, бергә-бергә кемнең нинди багажы бар, чыгарып салыгыз менә. Менә мондыйрак иде дип, Гамил абый бар, мондый иде дип киләләр. Мин инде булышырга тырышам, чыгарырга. Дусларым, сәлам, дусларым, мин кайттым ерак илләрдән. Сәлам сезгә матрослардан, океан төбеннән, зәңгәр диңгездән. Кем уйлаган Гатри малае су асты көймәсен йөгәнләп, Америка торды калтырап, мин кайттым хезмәтне төгәлләп. Пацаннар урласа дип Мәйсәрәне, өзгәләнде минем үзәгем. Бирмим аны беркемгә дә, Мәйсәрәгә бар минем бүләгем. Булат, Булат кайткан, бүләк алып кайткан, ерактан, диңгездән бүләк алып кайткан. Булат, Булат кайткан, бүләк алып кайткан, ерактан, диңгездән нәрсә алып кайткан? Булат, Булат, нәрсә алып кайттың? iPhone 6 мәллә? Нәрсә соң ул? Менә мондый бармак белән шыкай торган телефон. Булат, егетләргә диңгездән тозлы балык алып кайтканыңдыр бит? Әйтмәле миңа ул балык турында! Туйдым мин аннан! Спанч Бобның мачтасы тәмам ауган. Ә миңа нәрсә алып кайттың? Ә син кем? Синең сеңлең Заһирә. Ә, мин киткәндә менә мондый гына идең, хәзер почти минем хәлле булгансың. Молодец, молодец! Подарок в студию. Зәңгәр шәл? Зәңгәр шәл? Зәңгәр шәл? Тапкан нәрсә алып кайтырга, ә? Зәңгәр джинсы. Зәңгәр джинсы. Вәт бүләк бу ичмаса. Хәзер бит инде халык дин белән бит инде дингә күчте күбесе. Халык хәзер аракы эчми, Аллага шөкер. Шуңа күрә ул аракы темаларыннан без окончательно китәргә китеп булмый әле, чөнки бетерергә кирәк бу әйберне. Безгә һәрвакыт әйтәләр, нишләп сез исерекләр күрсәтәсез соң, а? Безнең җавап шундый, без гыйбрәт өчен күрсәтәбез. Әлбәттә. Безнең ул артистлар менә анда безнең Илдус белән Мәгъфур, алар авылда да була, алар нидә дә булалар. Алар халыкка күрсәтәләр. Менә болай ярамый. Менә болай ярамый. Менә күрәсезме нинди, алар беркайчан җиңгәннәр юк. Или алар җылый, или аларны башларына сугалар, или нәрсә. Алар өйләнмәгән, тормышлары юк. Булса да тора алмыйлар. Менә кеше карап, ул тизрәк барып җитә бит аңа. Әлбәттә. Әйе. Ул әлбәттә юмор белән үрелеп бара. Ул тагы да ныграк керә кешегә. Менә мин сөенеп йөрим, теге авылларда магазин төбендә торучылар кимеде хәзер. Юк дия Бөтенләй әйтәләр. юк дия әйтерлек. Менә ул мәгъфүрләр хәзер юк. Әйе. Менә халык күрә ул аны, ә безнең алда да бар ие. Әйе. Юк бит алар хәзер, Алар Аллага хәзер шөкер. юк. Ә менә җыелыр урыныгыз. Без Сезгә менә бит 30 35 ел безнең беркайчан да үзебезнең бина булмады. Бар өч бүлмәле фатирда без арендовать итеп тордык. Менә Ходай рәхмәте 35 елдан соң безгә бирделәр 5 ел элек репетиционный бүлмә. Ул инде ул җитәрлек безгә, студия да бар. Без аңа рәхмәтле, вот Айдар Рәисович Метшин ярдәме белән бирделәр безгә ул мине. Шунда эшлибез, шунда кайтып базироваться итәбез инде. Ул ягы менә бик зур рәхмәт аңа да. Чөнки безнең иҗат яхшырып китте аннан соң. Әлбәттә. Да, Ул куяр бит инде аппаратура куяр җир бар. Әйтәм бит, теге өч бүлмәле фатирда аппаратура өстеннән атлап нитеп йөри идек. Аннан соң хөкүмәтебезгә рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка, менә ул безгә автобус 2 тапкырмы, 3 тапкырмы бирде инде. Менә 11 елга бер тапкыр сорап нитәбез, отказ биргәне юк. Шуңа да бик зур рәхмәт. Шушы сәнгатьне поддержать иткән өчен, юморны. Без менә теге ничек дип әйтим инде, юмористлар Татарстанда бик юк та хәзер. Әй, юк та, алар бармак белән республикада да юк әле, менә Башкортстанда да юк бая, минем белүемчә. Шуңа әзрәк бу театрны яшәтергә иде. Әлбәттә. Яшьләрне менә тартырга тырышам мин хәзер. Менә сезнең күпме гомергез гастрольдә уза, менә бер елны исәпләп алсак, сез бит чыгып китәсез, менә хәзер Казанга киләсез 10 көнгә. Безнең ул октябрь башыннан башлана, башта Каманың теге ягын сыпырып чыгабыз, теге шаярып әйткәндә инде. Зур шәһәрләрдә инде авылларга бик йөрергә вакыт булмый, ну барабыз чакырган җиргә. Аннан соң инде менә Яңа елдан соң шушы якларга, Казан якларына, Арча якларына барабыз инде. Менә Ульяновский якларында булабыз, менә 1 февральдә Ульяновский, икесендә Димитровград. Әле менә 23 февральгә Мәскәүгә чакырып яталар, Алла бирсә. Әле без география киңәя. Киңәя, киң ул, киң. Без менә 4 ел элекме соң, 3 ел элек 9000 километр йөреп кайттык. Бер чыгып киткәндә. Ой-ой-ой. Башта Башкортстанда йөрдек. Аннан киттек Себергә. Себернең иң теге Казахстан ягына киткән җирдә соңгы шәһәрдә булдык. Бу якларда йөреп кайттык менә 9000 километр. Гаилә ничек кабул итә? Әле кайтышлый Аксубайга кереп концерт куйдык. Ә гаилә ничек кабул итә? Менә барыгызның да гаиләсе бар бит инде. Гаилә, гаилә инде ничәсен? Мәсәлән, мин күз алдына китерәм, мин каядыр төзүче булсам да, мәсәлән, хәзер бит төзүчеләрне дә әллә кая җибәрәләр инде. Нишләтәсең? Әйтик, әти минем артист икәнен беләләр инде алар. Ну, без бит җәй көне безнең сезонлы эш бит ул. Ә инде. Октябрьдән майга хәтле, ну, апрель азагы. Аннан соң мин өйдә. Ну, эш тукталмый, ләкин театрны барып торырга кирәк. Ә инде. Эш тукталмый. Малайлар кайсы туйга, ниләр үткәрәләр. Менә мин үзем дә 30 30 елдан артык инде. Бик күп туйлар, юбилейлар үткәрәдер идек. Менә туй белән юбилей үткәрү җиңелме, сәхнәдә уйнау җиңелме? Аларның бит инде аермасы бар барыбер дә. Миңа калса туй үткәрү күпкә авыррактыр ул. Гөлназ туган, ул бит үзең теләп бармыйсың ул туй үткәрергә. Безгә бит акча түләүче юк. Җәй буе нишләп ятырга кирәк? Анысы да бар. Безнең бит эшләгән акча ул көзгә бетә. Без бит умырып эшләмибез ул хәтле. Ул расходларны санасаң, ул бик Теге аны тураган Әйе, ашаган белми, тураган гына белә диләр. Тураган белми. Куйган белә. Безнеңчә әйтсәк. Әйе. Менә ул исерек көйләп йөрү рәхәт түгел бит. Әле без йөргәндә анда туйларда бик каты эчәләр. Менә миңа калса, беренче аек туйларны без үткәрдек. Башта куркып кына барган идек, теге теләр теләмәс кул рюмкага үренә анда. Тус әйткәндә, тус әйткәндә күтәрәсе килә. Күтәрә, теге халык та шулай әйтеп. Әйе, әйе, әйе. Су күтәреп утыралар. Ләкин менә мин Мамадышта хәтерлим, беренче тапкыр йөздә, йөздән артык кеше белән үткәргән идек. Шаклар каттык малай, халык шул хәтле рәхәтләнеп, теге ял итте дип әйтик инде. Без курыккан идек, ниләргә салып алып чыкмыйлар, беркем дә эчмәде. Беркем дә эчмәде, шуңа күрә менә бу хәзерге туйларда, никахларда сөенеп утырам мин, халык әйтеп. Аллага шөкер. Менә бит, халык. Әйе. Скромно гына утыра, нитми, җырга кушыла, нитә. Аллаһ Тәгалә ярдәм, бу яктан безнең татар халкына ярдәм итте менә. Әйе. Менә теге тагын бер-бер хәлгә дә әйләнеп кайтсак, менә ул фильмның да нәкъ шулай никах укытып, никах укылып, теге дога белән тәмамлануы. Анда миңа иң ошаганы менә кавышу адәм баласына тоже җиңел түгел бит. Әйе. Менә һәркем үзегез менә уйлап карагыз әле, һәр мәхәббәтнең үзенең тарихы бар. Менә бу балалар менә кушылалар бит инде. Ничә проблема күренде анда. Әйе, бер кушылганда. Күпме, күп, әйе, бер кушыл, бер ниткән кеше. Шунда ук безнең, әйтик, минем карчыкның теге Мәрьям белән минем кавышу ничек авыр булган. Әйе. Барысы да бар бит. Димәк, менә шушы авырлыкларны яшьләргә күрсәттек без, авырлыкларны җиңәргә кирәк. Матур тормышка кереп китү өчен авырлык һәрвакыт булып торачак. Менә шул роль сагындырмыймы? Сагындыра. Сагындыра, мин аны, мин аның дәвамын теләр идем. Дәвамын теләр идем мин аның, чөнки бөтен нәрсәне күрсәтеп бетереп булмады. Менә мин аны хәзер башкача дип әйтмим, шул ук образны калдырып, Менә хәзер безнең татарның кыйммәтләрен күрсәтеп өлгерергә кирәк. Әйтик, менә якынрак килергә була Сабантуй темасына да. Менә мин гармун белән Көрәшкә әзерләнә бит теге малай. Ну менә, әйе, авылның традицияләрен. Әйе. Авыл эчендә, мин авылда яшим хәзер. Авыл эчендә дә бик күп ниләр, проблемалар күп авыл эчендә. Менә шуларны күрсәтергә, күрсәтелсә, шәһәр белән авыл мөгамәләсе. Әйе, андагы аерма. Менә хәзер шундый вакыт җитте. Берәү шәһәрдә рәхәт ди, берәү авылда рәхәт. Авылда рәхәт ди. Мин бер кешене беләм. Матур гына өй салган ие. Туйдым мин бу кар көрәп дип китеп барды. Валлаһи менә, менә шул кардан туй. Карны бит менә мин Казанда яшим, мин үз өем белән торам, мин дә кар көрим бит. Минем иң яраткан шөгылем ул кар көрәү. Әйе. Хәзер инде теге аттыргычлар да бар бит, бар көрәксез булмый анда. Әйе. Шулай итеп, мәсәлән, мин авылда авылда яшим, без менә биш туган, бишебез дә авылда өебез бар. Бик әйбәт бит инде. Әйбәт. Ләкин авылда менә мин күз алдына китерә алмыйм, мәсәлән, Казанда сезнең өегез бар дисез бит. Бу як күршеңне белмәсәң, бу як күршене белмәсәң, тегене белмәсәң, тормыш авылда яшәү рәхәт түгелдер дим мин. Ә менә безнең шул без беләбез күршеләрне. Менә менә белгәч. Бәләкәй авыл ул безнең. Менә менә алай булса була. Мәсәлән, каядыр күршеңдә бер өй яши, аны белмисең, монда бер өй белмисең. Менә мин авылга ни өчен тартты мине, шуңа күрә мин башта карадым, күршеләр кемнәр икән дип. Менә күршеләр белән бик матур яшибез. Ә адәм баласы күршесез яши алмый. Яши алмый. Шуңа күрә каядыр чит кеше белән яшәү, бер үзең чыктың, киттең. Әйтәләр бит әле, күрше кайсы вакытта туганнан да якынрак була диләр. Чөнки көн дә күрешеп торасың, Көн дә күрешеп аралашасың, була. Мин һәрвакыт сөйләшәсең. шаярып әйтәм, әйтәм, күршең белән дус булмасаң, сараең җанса, Әйе. болай чыгып карап, янып бетсен әле моның дип әйтергә. Юк, шаярып Шулай әйтелгән инде, әйбер шулай, инде. шулай, әйе. Әйе, ул Алла сакласын, ул бит авыл җирендә бердәм яшисең инде. Шул бер генә әйбер күтә, әйбер күтәршеп кертергә дә син кемне чакырасың? Шәһәрдән чакырып булмый бит. Ә инде күрше Ну, кирәк. Күп кеше таныша торгандыр инде. Менә шуңа авылның кыйммәтләренең нин әйтәсе килә. Авылда яшәүнең рәхәте. Менә сез биш туган дидегез, бишегез дә шундый көлкеле, шаян көлкеле, юмор, җыр теллеме, яисә сез генә аерыммы? Менә нишләптер араларында мин генә шундый тел бистәсе булганымдыр инде. Но минем туганнарым бик әйбәт, общительный шундый ни. Ә болай сәнгать белән бөтенләй якын кешеләр түгел. Яраталар алар карарга, нитәргә. Әйе. Менә шул сәнгать юлыннан киткәнгә үкенмисезме сез? Менә уйлаганым бар бу турыда. Мәйтәм, кем булган булыр идем микән мин? Мин бары техник ягына киткән булыр идем. Техника нигенә. Менә Алланың рәхмәте. Ләкин ул чаткылар миндә бәләкәй чакта бар инде. Чаткылар бар. Театр, юмор, Ну, менә, сәхнә. да, үземә үзем сөйләшеп йөри торган чаклар бар иде. Кем, кем булып сады. Менә хәзер Летчик дигән кино бара. Маресьев турында. Мин инде шул Маресьевны укып беләм бит инде мәктәптән, нидән шундый герой булган. Аяксыз. Ай, аяксыз, даже хәтта эскерт янына буран көнне шуышып барганым бар карда. Менә шулай ничек, ничек интеккән. Күзаллап. Әйе, күзаллап. Анда инде малайлар белән шаярышып болай барабыз. Мин үземчә күз алдына китерәм инде менә. Маресьев бер аякны селкетмим әле. Аның бит инде Бер аягы, бер аяк селкетми, шул килеш өстерәлеп нитеп барып, менә шулай бәлки ул чаткылар Күзаллап. булгандыр инде артистның нилекләре. Аннан соң мәктәптә сөйләгәндә, мәсәлән, укытучының нин тыңлап утырадыр инде мин бик игътибар белән. Икенче көнне китап ачып карау юк бит инде. Шуны матурлап Җиткерергә укытучыга. Җиткерәдер инде Сораса. укытучыга. Биш Матур- аласың. Ә? Биш аласың. Әйе, бише түгел. Әйтәдер инде болай, Асхадуллин, сөйләвең өчен бишле, китап ачып укыманга икеле дип әйтә. Җиделе куядыр инде. Ә менә гаиләдә иҗаттыкка киткән үзегезнең гаиләдә. Улыгыз Рамил инде ул җырлар да яза, Да, ул Рамил музыка иҗатта, юлында. Әйе. Икенче улым ул менеджер, төзүчелектә, анысы сәнгатькә бик ни түгел. Менә бу яшь балаларым, олы малайда ул музыкальный ни юк, но кызымда артистлык ни бар. Ул бик матур җырлап күп фестивальләрдә катнашканы бар аның. Менә Алла бирсә, үскәч мунча ташына килеп кушылыр әле. Менә уйный башлады инде, менә YouTube'та бер каналда уйнады ул. Но мин аңа әйттем, кызым, Сәнгать белән китмәсен дип. Ну, күреп торам мин аның бик яшьрәк чакта ул җырлап йөрде, хәзер үсә төшкәч, ул әйберне белә башлады. Ләкин ул нигә бөтенләй чуммас дип уйлыйм мин аны. Кыз балага мин аңлатам, кызым әйтәм, кыз балага иң менә Аллаһ Тәгалә биргән ул синең тормышка чыгып, балалар табып, нәселен дәвам иттереп, үзеңә бер эш кирәк була, дип әйттем инде. Бу эш түгелме? Бу эш, ләкин кыз бала өчен авыррак ул. Аның өчен нык нык сәнгатьне яраткан, тормышын багышлый торган кеше кирәк. Ләкин аның янында аңлый белә торган кеше дә булырга тиеш бит әле. Менә кырыенда аңлый белә торган кеше кирәк. Теге Харис шикелле көнләшә торган булса, булмый инде. Но Харис бит ул каты көнләшми. Ул чамалы гына. Ул чамалы көнләшә, аның көнләшүнең сәбәбе, сәбәбе ничектер хатын менә бит ул әйтә инде күрше белән. Әйе. Ул бит инде югалып торган кеше булгач, һәр кешедә була торгандыр ул шикләнү. Ну, көнләш, көнләшү миңа бик ошамады, конечно. Ну, ләкин ну, бар. Кая барасың? Ул аннан соң бит ана әйберләр, бүләкләр дә бирә инде ул. Әйе, әйе. Анда хәтерләсәгез, бүләк биргәндә ул нәрсә әйтергә белми. Әйе. Аның чөнки ул кеше бик бүләк тә биргән түгел бит инде. Әйе. Мин шуна ниткәндә Беләзекләр алып кайтып бирә. Мин хәтерлим әле әтине, мәрхүм инде әти, әнкәйнең 8 мартка без печән урманын чабадыр идек. Тегендә лапас түбәсенә менеп, әнкәйгә кипкән чәчәк алып төшеп бирәдер иде. Ибраһимны, менә сиңа 8 март белән. Ул аны сойлап, нитеп, кипкән зәңгәр чәчәкләр, ниләр барса нитеп бетми бит инде. Анда инде теге әтәч белән тавыкны да кыстыра. Шуңа матур букет алып төшеп бирәдер иде. Ул минем бик истә калган. Шуңа күрә көнләшмичә яшәргә кирәк, дөресен әйткәндә. Көнләшү ул гаиләләрне тарата. Ләкин бу сәнгать, анда аның азагы бит начар бетми. Көнләшү дә була. Димәк, аңа да түзәргә дигән сүз бит. Анда бит минем хатын Мәрьям бик оста җавап бирә ул көнләшүләргә. Әйе. Ул оста җавап. Соңында мин дә мескен калам бит, әнә уклау белән бер кундырам хәзер ди. Әйе. Инде менә бүгенге әңгәмәне тамамлап, Казанга кайчан киләсегезне тагын бер тапкыр искә төшерергә, я тамашачылар безне Әйе, сайлап, числоларын тамашачыларга, да, әйтсеннәр әле дип утыра тамашачылар торганнардыр. килегез. Без әзерләндек. Быелгы тема нинди? Тема Ялт-йолт дип атала безнең тамаша. Монда беләсез инде, Ялт-йолт сатирик журнал булган. Монда Тукай турында да искә алабыз, чөнки татарның сатирасы, юморы аның күптәннән килгән бит инде. Менә шул традицияләрне саклап, мәгънәле, матур юмор булсын дип, хәзерге хәзерге көн, хәзерге көн, хәзерге тормыш ул кешегә якынрак. Менә менә бу кинода бит гаилә кыйммәтләрен шуңа яратып карадылар. Һәр гаиләнең ниндидер җире күренә монда. Менә безнең дә программада шундый, ни, барыбыз да катнашабыз. Бөтен артистлар урында була, килегез, кемнәр безне хөрмәт итә. Безнең менә 1 февральдә без Ульяновскида, читтә караучыларга әйтәм инде, икесе Димитровград, Мәләкәс була инде. Мәскәү 23-ндә февраль менә сөйләшүләр алып барабыз. Һәм инде Казан 11 февральдән 20-сенә кадәр рәхим итегез, күрешеп, сөйләшеп, Оялып тормагыз, безгә кызык язган әйберләрегезне сап килегез һәм сез аны Мунча ташында күрәчәксез. Оперативный хәзерге заман мәзәкләре җитеп бетми безгә. Без аны уйлап таптык инде. Тагы да киләчәктә куллану өчен, баетыр өчен, баетыр өчен языгыз, җибәрегез. Бәлки берәр конкурс та оештырып алырбыз әле Алла бирсә. Сезгә иҗат уңышлары, сәфәрләрегез уңышлы булсын. Алла бирсә, без сезнең белән кабат күрешербез әле менә бу сәфәрләрне тәмамлагач, яз айларында, елга йомгак ясап узган гастрольләргә очрашырга насыйп булсын. Мин дә менә Татар конгрессына зур рәхмәтле. Зур эш алып барасыз. Без аны гастрольләргә баргач күрәбез. Халык безнең Казаныбызга тартыла. Менә бит шунда барып нитеп йөрмәсәң, ул бит нидер канат, канат куеп кайтарасыз сез дә, без дә менә менә шул бердәмлекнең бер өлеше дип саныйм сезнең белән безнең эш. Кайчакта халык аңлап бетерми инде кайбер җирләрдә. Менә шулай шулай, менә шулай шулай. Без юлга чыгып киткәч, димәк, без алар өчен киләбез. Әйе. Аларга теләп киләбез. Авырлыкларны җиңеп киләбез, кайчакта финансы җитмәсә дә. Күңелнең бер өлеше шуның өчен килү. Мәсәлән, артист буларак, мин коллективка да әйтәм. Менә әйтәм, күз алдыгызга китерегез, шунда яшәп карагыз әле. Мин әйтәм, артист килсә без авылга Илһам абыйлар килгәч йөгереп чыгадыр идек. Анда да шундый ук әйбер. Хәзер мондагылар бик шаккатмаска мөмкин. Ә менә читтә бик яратып, килеп сөйләшеп. Көтеп. Шуңа күрә бергә булыйк, дус булыйк, сәламәт булыйк, көлеп яшик. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Амин, шулай булсын. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта бик күпләребезнең яраткан артисты, Татарстанның халык артисты, Мунча ташы театры директоры Гамил Әсхәдулла булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.